Şulay soylап алатыр. Сүзләренә карап, музыкасына карап, сәнгать советы эшләгән дә хәзер дә. Бәйсез сәнгать советы читтән килгән композиторлар, шагыйрьләр белән. Шуңа күрә ул аның менә шул бер дәвамын итеп карарга кирәк. Так, Эдем Хава программасы. Кире кайта Лейла Дәүләтова декрет ялына чыкты. Аның кызы хәзер үсте. Дәүләтова кире кайта. Ondan sonra Палата болып қайтты. Cavit Shakirov'ni ekranga kelib o'tag'ishimiz. Kamil Javit degan programma. Kamil Javit. Bu шоу bo'lib atishimiz. Yumoristikda shu vaqtda dunyo hallarida boshqa topmasin endi hozir. Boshqa topmasin hozir. Yo'q. Tartıratiye başta da bitti baş. Ondan baş bitti. Tartıratiye işte.